Hayırlı sәгатьтә, hörmәтле дуслар. Барыгызны да ихлас күңелдән яңа 2021 ел белән котлыйбыз. Яңа елда саулык, сәламәтлек, гаиләгездә татулык һәм тынычлык, тормышыгызда һәм эшегездә яңа уңышларга ирешүегезне телибез. Яңа елны, туган һәр яңа көнне елмаеп, зур өметләр һәм хыяллар белән каршы алыгыз. Күңелегез саф, хисләрегез эчкерсез, хыялларыгыз якты һәм матур булсын дигән теләкләр белән чын күңелдән котлаулар программасын башлыйбыз. Һәм редакциябызга килгән котлау хатларына күчәбез. Бүгенге беренче котлау сүзләрен һәм изге теләкләрне иченә алган хатны хөрмәтләрдән хөрмәтле юбилярыбыз Гөлсәрия Газизҗан кызы һәм Разиф Хатмулла улы Ихсановларга тапшырырга ашыгабыз. Шушы көннәрдә безнең гаиләдә зур бәйрәм. Югары Яркей авылында яшәүче әтиебез Ихсанов Разиф Хатмулла улына 2 гыйнвар көнне 70 яшь тула. Әниебез Гөлсәрия Газизҗан кызы Ихсановага 3 гыйнвар көнне 65 яшь. Инде аларның бергә тормыш көтә башлауларына 1 гыйнвар көнне 45 ел тула. Әтиебез үзенең тормышын авыл хуҗалыгы белән бәйләгән. 1975 елда Илеш районы сельхозтехника җәмгыятендә инженер-технолог булып башлап, соңыннан Башкортстан колхозында баш инженер, парторг, колхоз рәисе урынбасары вазифаларын башкарып, инде 1987 елның 6 сентябреннән Кызыл байрак орденлы Куйбышев исемендәге колхозның җитәкчесе, рәисе булып эшләп, 2012 елның ноябрь аеннан хаклы ялга туктады. Әтиебез бик тырыш, эшчән кеше. Шуңа да эш дәврендә хөрмәтле исемгә, ат казанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре исеменә лаек булды. Салават Юлаев исемендәге орден кавалеры Башкортстан президентының почет грамотасына һәм рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Әниебез үзенең тормышын сатучы һөнәре белән бәйләде. Ул Сельпо, Райпо, Торговый дом Яркей сәүдә йорты җәмгыятьләрендә сатучы булып эшләп, 2013 елның гыйнвар аенда лаеклы ялга туктады. Әниебез һәрчак якты елмайган йөз белән, өстәлдәге тәмле ашлары белән безне каршы ала. Аз сүзле, сабыр, тыныч хылыклы әтиебез белән ачык йөзле, юмарт, уңган, киң күңелле әниебез тәрбиясендә без 2 бала үстек. Әти-әниебез безне югары белемле итеп, зур юлга аякка бастырдылар. Кадерләребезне гомер юлларындагы истәлекле вакыйгалары, юбилейлары белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Безнең өчен һәрчак үрнәк, кешеләргә ихтирамлы әти-әниебез белән горурланабыз. Әти-әниебезгә алдагы көннәрендә сәламәтлек, сөенечләр, изгелекләр, гаилә бәхете телибез. Пор имәннәр кебек яшәгез сез. Әти-әни бергә гөрләшеп, бакчабызга кайтып уя корган, сыерчыклар кебек серләшеп. Кояш сезгә назлы нурлар сипсен, таң җилләре назлап сөйсеннәр, бәхет шатлык сезгә юлдаш булсын, кайгы хәсрәт ерак йөрсеннәр. Олы хөрмәт белән улыгыз Илмир, киленегез Миләүшә, кызыгыз Ралия, кияүгез Роберт, аныкларыгыз Элина, Юлия, Илзида, Урал, Замир. Хөрмәтле юбилярларыбыз Гөлсәрия Газизҗан кызы һәм Разиф Хатмулла улы Ихсановлар.
Biz de sizni ihlas көңелдән матур гомер бәйрәмнәрегез белән котлыйбыз. Алдагы тормыш юлларыгыз ныклы саулыкта, парлы, имин көннәрдә, балалар кадер хөрмәтендә, оныклар куанычында үтсен. Балаларыгыз сөйләгән иң матур җырларның берсе тик сезнең өчен яңгырый. Olmadım sizge tin sözlerini Maktap siler üçün Sizni damlar üçün Özü bezzetiyeni Bulup ikmündür Siznin yüreklerini Bizge onlar üçün Ettiyeniyem siz sussan da tanışır Sular üçün avam Tebeksiz Dinsiz kıyaş kadar Bir para kış kadar Kadirli kişilerimsiz Işığında yurgan Yığılganda köşek Avrığında dağlar Sizin cılık kullar Aytıp fatihalar Alıp gitsem sizden Maksat kayırışem Görünüp buna yollar Ettiyeniyem Siz sussanla tanışır Sular için avar Gereksiz Dinsiz kıyaş kadar Bir para kış kadar Kadirli kişilerimsiz Yıldız irkeler geziller Sizliğine tüger Gelinim üçün Nadir genlerini bile olmasam da Hürmet görsetirgeç Gitseydik işim Ettiyeniyem siz sussan da tanışır Sular için oğam Gereksiz Dinsiz kıyaş kadar Bir para kış kadar